Шоу-біз тапшырының шираттағы шығарылышын башлайбыз. Миллилар Гыйләҗев сезгә татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын әзерләдем. Димәк, башлайбыз. Татмустова телеканалы яңа сезонга әзерләнә. Сез яратып карый торган тапшырлар әйләнеп кайта. Рамил Әйметдинов Мактау тактасы проектында бу елны сезне яңа артистлар белән сөендерергә әзерләнә. Киләсе сезонда Гүзәл Уразова, Фирүз Тимаев, Ришат Тухватуллин кебек йолдызлар камера каршында үзләренә карата яхшы һәм бик яхшы булмаган сүзләргә комментарий бирәчәк. Димәк, көтәбез. Яңа сезонның тәмле көрәш тапшырында тамашачылар узган елны кебек үк Күкмара табасы өчен көч сынашачак. Тәмле көрәшнең алыштыргысыз алып баручысы Булат Бәйрәмовның сезгә әйтер сүзе бар. Дуслар, сәлам! Татмустова телеканалында тәмле көрәш тапшыруның яңа сезоны башланып китте. Һәм әгәр дә сез менә шундый кастрюльләр һәм инде Күкмара табалары отасыгыз килсә, хәзерге вакытта экранда күрсәтелгән адрес буенча яисә телефон номерының WhatsApp-ына үзегезнең кызыклы рецептларыгызны юллагыз. Һәм biz аларны безнең тапшыруыбызга кунакка килгән җырчыларга, артистларга тәкъдим итәчәкбез дә, әгәр дә алар сезнең кебек пешерә алмасалар, бу кастрюльләр, бу табалар, Күкмара табалары сезнеке булачак. Шуңа күрә йоклап ятмагыз, әйдәгез, кызыклы рецептлар юллагыз. Бу ел матур даталарга бай ел дисәң дә була. Instagram яңадан-яңа матур той фотолар белән тулып тора. Бу көннәрдә генә Рафиня Ганиуллина белән Разил Камалов 5 ел бергә туруларын бәйрәм итте. Бу кадәр бергә яшәү шаяру түгел дип язган үз аккаунтына Рафиня. Шулай ук Алмаз Юнысов та туй көненнән фотосын 6 ел булган дип язып Instagramна урнаштыра. Җырчыларыбызны котлыйбыз, мәхәббәтегез артып кына торсын дип теләп калабыз. Җәй бетә дип, кәеф төшерү урынсыз миңа калса. Чөнки көз белән бергә концерт сезоны да башлана. Сезон ачылышы солянкасы 26 сентябрь көнне 12 концертлар залында үтәчәк. Раяз Фасыйхов, Алсу Азат Фазлыевлар, Чәчкә, Эльмира Сөләйманова, Хәмдүнә Тимергалиева һәм башка бик күп артистлар бер сәхнәдә җыелачак. Килми, күрми калмагыз. Күптән түгел татар эстрадасының популяр җырчыларының берсе Илдар Әхмәтов 3нче тапкыр әти булды. Җырчыны чын күңелдән матур бәйрәме белән котлыйбыз. 2 малай һәм 1 кыз әтисе Илдар белән без элемтәгә кердек һәм менә нәрсәләр әйтте ул безгә. Эмоцияларны әйтеп бетергесез инде. 2 малай да менә теге 2 сыночка, лапочка, дочка, кем әйтмешли урысча әйткәндә. Менә патша бикә кебек карап торабыз. Аңа ничә күзләп була? 8 күзләп. Төбездә бик кадерле. Сән сау булсын. Самый главный әнисенә рәхмәт. Тормыш иптәшемә рәхмәт. Кыз инде әти кешегә бигрәк тә. Бүгенгә шулар иде. Шоу-біз тапшыруы тәмам. Яңалыкларны сезгә мин Динар Гыйләҗев җиткердем. Шоу-біз без йолдызлар турында барысын да беләбез.